Әлеге микрорайон Нурлатта мейданы буенча иң иреләрдән санала. 1293 фатир, 5 катлы 19 йортлы хуҗалыкта торак коммуналь тармагы хезмәткәрләре өчен эш фронты зур. Проблемаларның шактый булуы да табигый. Шулай да быелгы җыенда халык дәгъва белдерүгә караганда рәхмәт сүзләрен күбрәк әйтте. Я хотела бы вас поблагодарить за асфальт, за баню. Баню всех хвалят. Совет урамындагы 185-нче йортта капиталь ремонт тәмамланып килә. 189-нчы йортның 2-нче корпусындагы агымдагы ремонт дәвам итә. Дружба урамындагы 70-нче һәм 75-нче йортларда подъезд ишекләре алыштырылган. Ашыгыч заявкалары, салкын су белән тәэмин итү һәм канализация белән проблемалар барлыкка килгәндә, яшьлек милекчеләре ширкәте белгечләре аларны тиз арада хәл итә. Шуңа да җыенда яшьлектә әле 1 ел гына эшләүче җитәкче Рөстәм Сафиуллинга рәхмәт белдерүчеләр дә байтак булды. Силами ТСЖ «Яшлик» произведены работы по текущему ремонту жилых зданий, а именно ремонт мягкой кровли 695 квадратных метров. Это в домах по улице Трубы 60, 64, 66, 70, 75, 76, 78. Также запланирован ремонт в тех домах, которые мы в данный момент не устранили течью. Халык проблемаларны да яшермәде. Күп катлы йортлар түбәләреннән су үтү, юллар, балалар мәйданчыкларының, ял зоналарының җитәрлек булмавы турындагы сораулар биредә микрорайон язмышына битараф булмаучыларның күпләп яшәвен раслады. Надо реконструкция вот этого двора, начиная от огонька, от Пятерки и до 75-го дома. Нам бы во дворе, у нас сейчас там магазин стоял, сейчас магазин убрали, у нас там свободное место полно. Вот детскую площадку как раз огорожено, нам там не мешало. Вот такой вопрос. У нас вот, знаете, вот 4 дома, да? И у нас на самом деле площадка, там места же много пустой. Я говорю, площадку детскую вообще надо вот на 4 дома сделать большую, хорошую площадку. Яшьлек микрорайонында яшәүчеләрнең гозерләрен район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузюров һәм шәһәр предприятиеләре, учреждениеләре җитәкчеләре дә тыңлады. Мы нашли дополнительные источники. Улица вот это, где у нас ресторан проходит, где мы друзей встречаем постоянно, там мы его заасфальтируем до глубокой осени. Еще у нас пару дворов мы охватим по улице Дружбы, да? Да, успеем мы, наверное, сделать до октября. Поэтому, но немного не получается в плане немножко еще очень с большим темпом работать с кровлями, конечно. Но мы постараемся здесь, конечно, свое умение привлечения инвестиций немножко постараемся еще раз. Я думаю, успех будет. Бүген шундый җыен шәһәрнең мәктәп микрорайонында да узды.